227 хәдис. Ган Әби Хурайрата марфуган «Иза интаха ахадакум иля мәҗлиси фәльюсәллим, фәиза арада ан якум фәльюсәллим. Фәләйсәтил ула би ахакки минәл ахириһи». Әби Хурайра пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлләм сүзләрен хәбәр итә. Әгәр берәрегез берәр мәҗлескә килде икән, шушы мәҗлескә кергәчтен, шушы мәҗлестә булган кешеләргә сәлам бирсен. Ягъни кергәчтен сәлам бирсен. Һәм шушы мәҗлестән киткәндә дә генә, әгәр торып китә икән, саубуллашып китә икән, шунда да сәлам бирсен. Сәлам бирсен. Ягъни кергәндә ассаламу алейкум, ягъни ассаламу алейкум ва рахматуллах, ягъни ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух дип әйтсен. Шулай ук мәҗлестән китә икән, киткәндә дә ассаламу алейкум дип китсен. Ягъни ассаламу алейкум ва рахматуллах, ягъни ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух. Һәм әйтте хәдиснең арасында фәләйсәтил ула би ахак минәл ахирихи. Һәм боларның беренчесе икенчесеннән хаклырак түгел ди. Беренчесе икенчесеннән хаклырак түгел ди. Ничек аңларга моны? Ягъни кергәндә сәлам бирү чыккан, ягъни киресенчә, чыкканда, саубуллашканда сәлам бирү кергәндә кешеләрне кешеләр белән күрешкәндә биргән сәламгә тиң. Берсе икенчесеннән ул түгел. Ягъни э, кергәндә дә сәлам бирә кирәк, чыкканда да сәлам бирә кирәк. Кергәндә дә сәлам бирә кирәк, чыкканда да сәлам бирә кирәк. Безгә безнең җирлекләрдә э, асылда кешеләр киткәндә саубуллашалар, сау булыгыз дип әйтәләр. Э, дөрес ничек була? Әссәламу галәйкүм дип китәргә. Әссәламу галәйкүм дип китәргә. Баракаллаһу фикум. Дәвам.